Салават күпер журналының яңа 5-нче саны дөнья күрде. Һәр вакыттагыча Салават күпере кызыклы һәм мавыктыргыч. Опа, беләсеңме? Минем бик зур хыялым бар. Ак болытка утырып, зәңгәр күктә йөзсәң иде ул. Булт үзе йомшак, үзе бишек кебек сине тирбәтә. Ябалак малай, бик теләсәң хыяллар тормышка аша бит ул. Сиңа бары тик Салават күпере журналындагы нәни булып белән танышырга һәм дуслашырга кирәк. Рәхәтләнеп дөнья буйлап сәяхәт итәрсез. Тик менә нәни булып үзен беркем дә яратмый дип уйлый. Чөнки нәни булып үпкәләсә, елый башлый һәм коеп яңгыр ява. Яңгырның кирәк икәнләре ул аңа бетерми. Ярый, яңгыр яуса, бер дә зыян юк. Яңгыр тукталганчы, тамчыда язылган мисалларны шишергә, сызыкчаларны кисеп уйнарга, шулай ук ябыштыргычлар арасыннан иң зур һәм кечкенә йолдызны табырга була. Айга йолдызларны санарга булышсаң да, бик әйбәт булыр. Нәни булып ул арада йолдызлар, кояш һәм ай белән танышты. Иң мөһиме, кояш аңа табигатьтә һәр нәрсәнең үз урыны бар икәнен аңлатты. Болыттан җиргә яңгыр яумаса, чәчәкләр һәм агачлар үсәлмәс иде. Кара! Җир шарын балкытып, Салават күпере чыкты. Мин аңладым. Димәк, нәни болытның кәефе күтәрелде. Нинди матурлык. Кызлар һәм малайлар сыкланып торып, Әминә исемле кызга Салават күперенә юлны табарга ярдәм итәргә оныта күрмәгез. Рәсемне буяп бетерсәгез, Салават күпере сезнең йөгезне бизәр. Журналның 5-нче саны Кызыклы биремнәргә һәм сәхифәләргә бай. Шулай ук һәр вакыттагыча штрих-кодлар ярдәмендә төрле мавыктыргыч видеоларда карарга була. Биремнәр дигәннән, менә бу ике рәсем арасында 7 аерма бар дигән. Бик озак эзли торгач, тәки таптым бит мин ул аермаларны. Сызыкчаларны да рәхәтләнеп буядым. бигрәк тырыш инде үзең. Яраткан шагыйребез Ринат Харисның Мәдинә исемле кыз турында шигырен татарча, русча һәм инглизчә укырга онытма. Кем белә, бәлки син нәни булып утырып Бөекбританияга барып җитәрсең һәм Лондон урамнарында рәхәтләнеп инглизчә сөйләшеп йөрерсең. Укырга дигәннән, мин инде һәр вакыттагыча үземнең яраткан күңелле әлифба сәхифәсе ярдәмендә урманда яшәүче дусларыма хәрефләрне өйрәтүне дәвам итәм. Бүген без Ж һәм З хәрефләрен өйрәндек. Бу хәрефләр буенча төрле биремнәр үтәдек. Хөрмәтле тәрбиячеләр, игътибар! Журнал сезне Салават күпере минем ярдәмчем дигән өр-яңа бәйгедә катнашырга чакыра. Барлык катнашучыларны дипломнар, җиңүчеләрне кыйммәтле бүләкләр көтә. Җыр яратучы нәни дусларыбыз, соңгы биттәге яз җитә җырын көйли-көйли, кулдагы һәм күктәге Салават күперенә сокланып, тырышып укуларын дәвам итсеннәр. Сау булыгыз, Салават күпере журналын укыгыз, чөнки Салават күпере иң шәп журнал!